Сәлем дуслар, эфирда ғажайып дүния тапшыруы, жәннекләр һәм кошлар белән данышуны дәвам итик. Карагызлар, шундый матур. Без бүген тәвә кошлары фермасында. Мин хәзер тәвә кошлары янына керәм. Албазабай бия булыш әле. Ура, мин кердем! Тәвә кошлары оча алмый, бәлки аларга ұшу кирәкмәйди. Чөнки алар бик шәп сикерә. Тәвә кошлары 3-4 метр ераклыкка сикерә. Алмаз абый, тәвә кошлары нәрсә ашый? Тәвә кошлары ip ашый, кәбестә, шул кадәр. Тәвә кошның күзе баш миеннән зуррак. Тәвә кошы якынча 40-50 ел яшый. Алар йомырка сала, ансын беләсез бит инде. Ул йомырканың авырлыгы 1200 грамм. Дуслар, әмінә монда тәвә кошы. Тәвә кошлары үләндән туклана. Кайвакыт бизәкләр вактышканнарда ашыялар. Казаннан хәтле килеп, ашатмасам, исемем Самира булмасые. Ничек хәлләр? Без бу тәвә кошы белән медитация ясыйбыз. Сез тәвә кошларын Африкада гына яши дип уйлыйсызмы? Аларны безнең Татарстанда да күрергә була. Менә бу фермада. Сәлам!